Ишембай хезмәт каһарманлыгы калаһы тиешле указга Россия президенты кул куйды. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Өфө фән һәм технологиялар университеты доценты, тарих фәннәре кандидаты Илфат Сәмсидинов. Һаумыгыз, Илфат Закевич. Һаумыгыз. Шулай итеп, Россия президенты кул куйды, 7 галага хәзер хезмәт каһарманлыгы исеме бирелде. Бuna бұл қарардың әһәмияты немеле һәдеңсә? Әйтеп үтәйек инде Россия президенты тарафынан 15 гыйнварда Россиянең 7 калаһына хезмәт каһарманлыгы статусы бирелде. Бұл әһәмияте бик зур, чөнки менә инде ул статус бирү 2009 елдан Россия президенты указы менә ярашлы башланып киткән. Һәм менә 20 елда бирә башланылар. Һәм бүгенге көндә бары 70 ке якын калага статус, хезмәт каһарманлыгы статусы бирелде. Шул исәптән безнең Өфөгә. Шул исәптән безнең Өфөгә ул беренче булып алды 20 елда. Һәм моны 5 ел үткәс инде безнең Ишембай калаһына был статус бирелде. Әһәмияте бик зур, чөнки был калаларның хугыш вакыты елдарында бик күп зур өлеш индергән әһәмиятләре өчен моны ошо юктыктан чыгып карап ил президенты указга кул куйды. Әгәр беренче төркемдә шул исәптән Өфе был исемдә был статус алган вакытта зур калалар ул статусты алһа, хәзер инде төрле өлкәләрдәге, хәтта күрше тирә-як өлкәләргә дип әйтһәк тә була, күршеләребез күп алды. Бәләкәй калалар был статуска ия булды. Әйтеп үтәйек инде, тәүге сиратта зур калаларга бирделәр. Моны без беләбез инде. Өфе калаһына, шулай ук республикаларның булган үзәге уланыды, моны Бурятия республикаһына бирелгән тәүге вакыттарда башка шул ук зур калаларга. Бүгенге көндә бәләкәй калаларга уларны фәнни яктан тикшерү, социаль-икътисади яктан тикшереп караһаң да, уларга бүгенге көндә караш күбәйде. Ул безнең муниципаль органнары тарафыннан да, шулай ук регионда хакимияттәре, регион хакимияттәре һәм шулай ук федераль үҙәктән дә караһак, чөнки бүгенге көндә бәләкәй калалар бик зур әһәмияткә ия. Һәм улар бөтә булган ошо процессты эш алып барыла инде. Чөнки моны хугыш вакыты елларын алһак та, уларның әһәмияте бик зур булган. Чөнки улар сәнәгать ягынан беренчедән үсешкән булһа, икенчедән унда моны эвакуацияланган халыктың да күпләп килүе зур моны ошондый статуска ия булыр өчен моны ошо дусар иткәндер инде. Ягъни зур калаларга гына эвакуацияланмаган заводтар һәм фабрикалар, бәләкәй калаларга. Зур калаларга гына түгел, моны мин үзем Башкортстан Республикаһының бәләкәй калаларын фәнни яктан тикшердем. Хугыш елдары вакытын инде алдым. 41-45 елларда шулай хугышка тиклем генә уларны фән тарихи яктан төрле сыганактарды тикшереп, һәм моны хугыш вакыты елдарында эвакуациялана башлангас бик күп предприятиелар, шулай ук монда бик күп кешеләр дә килә. Фән үзәге булып әлбәттә безнең Өфө калаһы ала инде, чөнки монда безнең фән академия, безнең наук академия үзәге килә бит инде. Һәм менә шуга бәләкәй калаларда бик күп эшчәнләр кешеләр килә. Тагыла бер нәмәгә игътибар иткәнегез. Бәләкәй калалар әле хезмәт каһарманлыгы калаһы статусын алган калалар, улар барыһы шул бер тирәләге калаларда. Мияс калаһы, уннан тагыла Яшел үзәк Татарстан Республикаһындагы, Свердловск өлкәһендәге әлбәттә моны мин караган инде указга ярашлы куелган указны президенттың һәм 7 калага бына 15 гыйнвар 25 елда бирелде бит инде статус. 7 кала, улар административ территория яктан караһак, улар безгә бик безнең регионга якын калаларга бирелгән. Ләкин әйтеп үтәйек инде, моны был Яшел кала Татарстан Республикаһында, Урге Пышма калаһы Свердловск өлкәһе һәм шулай ук бер генә кала инде Ленинск Кузнецк калаһы, ул Кемерово өлкәһендә инде, ул алты инде безнең Сибирь ягындарак бит инде. Моны башка калалар якын булган. Буларның әһәмияте бик зур, чөнки нимә дип әйтәйек инде, хугыш вакыты елдарында моны ошо калаларда ла без күрәбез. Уларның металлургия сәнәгатьләре килә, шулай ук машиностроение буенча бит инде двигательләр эшләү, шулай ук нефть эшкәртү заводтары һәм шулай ук оборудованиеләрдә эшкәртү заводтары бик күпләп эвакуациялана. Моны ошо яктан чыгып караһаң да инде моны уларның ошо статуска бәйләнеше бар. Улар бик якын, ләкин моны әйтеп үтәйек инде, ул Магнитогорск калаһы бар Силәбе өлкәһендә. Ул 1-2 ел таман назад, 2 ел таман
Белді статус берілді оныға әйе, ул битінде металлургия үдегі буларак битінде танылған қалалардың Шулай да, бірі. әйдәге төп һорауга күсәйек. Ни өчен Ишембай? Сөнки Башкортостанда шулай хезмәт каһарманлыгы күрһәткән башка калаларда күп Өфөнән ташта. Ни өчен тап Ишембай? Әйдәге дә шуның каланың үзенчәлегенә туктап китәйек. Әйе, был қаланың үзенчәлеге бар, сөнки был карап үтәгендә үзе бөек ватан һугышы елдар алдынан бик бәләкәй генә ул эшчеләр поселогы дип әйтсәк тә була инде, буларак кына битендә статусы була битендә ия булган була. Һәм мына мин тарихи сыганактарны тикшердем, һәм 1934 елда Авзал Таһиров, безнең Башкортстан Республика үзе комитеты рәисе буларак, ул тәүге беренче булып инде Ишембай калаһына кала статусы бирү турында документ Мәскәү калаһына ебәрә. Безнең үзәк централь үзәк комитетка инде әйе. Һәм мына 34 елда ебәрелгән документ 6 ел үткәч кенә инде 40 елда 1940 елда гына статус үзәгенә ия була Ишембай калаһы. Кала статусына ия. Кала статусына ия булган була инде. Ләкин мына бында бер үзенчәлеге лә бардыр дип уйлыйм. Сөнки безнең 1938 елда Югары Республика Советы рәисе барлыкка килә. Урыс телендә әйткәндә инде Верховный Совет БССР бит инде ул. Һәм мына ошо вакыттан башлап минеңсә ул бөтә булган һорауларда улар төпле өйрәнеп һәм Мәскәү калаһына сыгып мына ошо инициатива менән эшли башлагандардыр инде. Сөнки мына әйтеп үтәйек инде, кала статусына ия була шул ук вакытта мына 41 елда Благовещенск калаһы бит инде һәм мына Ишембай 40 елда бит инде. Баймак калаһы 38 елда шулай ук кала статустарына ия булалар. Бөек Ватан һугышында еңүгә индергән өлеше Ишембай калаһының. Бөек Ватан һугышы елдарында Ишембайдың индергән өлеше бик зур. Сөнки әйтеп үтәйек инде, был бит инде икенче Баку калаһы дип йөртәләр бит инде. Азәрбайҗан безнең калаһын алһак, Бакуны Ишембайды безнең икенче Баку дип йөртәләр. Сөнки беренче мына 30 елларда беренче нефть безнең Ишембай калаһында барлыкка килә бит инде. Һәм был кала стасына ия булыр өчен каланы төзекләндерү, эшләтү буенча мына ошо зур тос өлеш индереп җибәрә инде нефть сыгару әйе өлкәһен. Һәм Бөек Ватан һугышы башланып китү менән Ишембай калаһына тәүге сиратта бик күп нефть эшкәртү заводтарын эвакуациялыйлар. Шул ук вакытта нефть эшкәртү генә лә түгел, унда эшкәртү оборудованиеларда эшкәртү буенча, уларның нефть корамаларын эшләү буенча завод монда төп зур рольдә үтә инде. Тәүге сиратта ул Ишембайга килә. Мына Ишембайда әйтеп үтәйек инде, һугыш вакытында һәрбер 4-нче танк Ишембай нефте менән ягулык булып, һәрбер нефть шул заправляться иткән инде. Мына шул инде шул топ өлеш инде. Сөнки бында мына әйтеп үтәйек, кайһы бер генә материалларда карагайным, Ишембай калаһында ошо вакытта ул 4-5 миллион тонна нефть эшкәртелгән. 4-5 миллион. Ул СССРның бөтә булган күләмен алһак, СССРның ундагы өстен бер өлешен Ишембай калаһы үтәгән. Мына шундай бер тарихи сыганактарда карап үтәк. 40 елда гына кала статусы бирелгән, ябай гына эшчеләр каласы гына шундай зур промышленность сәнәгать үзәгенә әйләнгән димәк бу кала. Үз сиратында Ишембай ул күп кенә Башкортостандагы башка калаларның үсешенә йогынты яһаган. Шул турында әйтеп үтәгез. Әйе, әйтеп үтәйек инде, мына безнең бәләкәй калалар бик күп бит инде Башкортстан калаһында һәм Башкортстан Республикаһында һәм башка калаларга уның йогынтыһы бик зур булган. Шул ук вакытта без территориаль үсеш ягынан карасак, мына бүгенге көндә әйтеп үтәйек инде, унга якын Стәрлетамак калаһы урынлашкан. Шулай ук Салават калаһы, ләкин ул һугыштан һуңгы елларда гына статус калаһына ия була. Нитеклем зурак булһа бит инде үзенең территориялары буенча. Һәм шул ук вакытта әйтеп үтәйек инде, был калаларга тәүге сиратта Стәрлетамакта гына әйтеп үтәк тә инде, унда машина строение, шул металл эшкәртү буенча бик күп заводтар килә. Мына шул ук вакытта Красный Пролетарий дигән завод килә бит инде, станоктар эшләү заводы килә. Корамалар поезддан килеп төшү менән шунда ук баштарына гына ябып, бит инде уларның башын ябып, кармы, буранмы,
ямгырмы, ел ямгырмы тиһәк тә бит инде Ялан шарттарында эшләй башлай заводтар. Чөнки вакыт булмаган була. Уларда корорга бит инде. Һәм шул ук вакытта менә был заводтар менән бергә бик күп кешеләр килә. Халык ханында исәбен күпләп без моны туллануын күрәбез. Күбеһе урынлашып торып та калган. Урынлашып күптәре торып калды. Чөнки бит инде ул станоктарды, заводтарды килтерү менән генә уларда тагыла эшләй белгән кешеләрдә кирәк бит инде. Белгечләр кирәк булган әлбиттә. Белгечләр булмайса, аны эшләп булмай. Һәм менә ул заводтар урынлашкас, эшләй башлагас, яхшы итеп инде азаккы хугыштан һуңгы елларда менә бик күп халык ханының исәбен без күрәбез. Нитеклем бездә зурак булган, чөнки унда күптәре әле реэвакуация процессына бирелмәгән, күптәре кайтмаган. Күптәре торып калган. Менә шул юсактан каракта инде шулай әйтеп була. Гомумән, Фазакевич, тарихта шундай төшенсә бар, һәрбер көрсек ул үсеш нөктәһе. Шулай бит. Димәк, Бөек Ватан һугышы елларында нитеклем генә катмарлы булмаган, ул республика калалары өчен үсеш тә булып торган. Бына Башкортстандың калаларының бөек киңүгә индергән өлеше турында кыска гына бер нәрсә әйтеп китәгез. Әйтеп үтәйек инде. Мин Бөек Ватан һугышы елларында Башкортстан калалары, бәләкәй калалары бик зур роль үтәгән. Чөнки мин уларның һәрберен карап сыктым, ентекле өйрәндем. Моны әйтеп үтәйек инде. Белорет калган гына алсак та ул металлургия бит инде безнең үзәге, металлургия үсешкән һәрбер бит инде эшләнгән корос, шул ук әйтеп үтәйек, ул фронтка җибәрелеп торган бит инде эшләнү менән. Чөнки менә был үзәк булган бит инде. Дәүләкән калган алсак та ул безнең тәгем аяк киемдәре, шинельдәр тегү буенча, эшкәртү буенча, шунда унда завод эвакуацияланган бит инде, Кожевенная обувная фабрика бит инде. Һәм менә уның да зур төлеш, бик зур сәнәгать булмаса ла, зур өлеш индергән. Чөнки кием, халым кирәк бит инде. Баймак калганда шулай ук тагыла безнең машиностроение үсешкән булган. Һәм Ишембайда менә нефть бит инде, һәм башка дәүләкән калган әйтеп үттек. Һәм тагыла Благовещен калган алсак, машина моторлар эшләү заводы үсешкән. Менә ошо бәләкәй калалардан. Уларның өлеше зур булган. Калалар бәләкәйме, ул зурмы, улар һәрберсе еңүгә зур өлеш индергән. Ышанчлы рәвештә әйтә алабыз. Башкортстан халкының бөек еңүгә индергән өлеше баһалап үткән, әлбиттә, әле фәнни яктан өйрәнүне мөгаен талап итәләр. Бик күп әле фәнни яктан талап итә, чөнки моны социаль икътисади яктан уже үсештәрен карар кирәк бит инде, ул калаларның нисек үсешкәнен һәм төрле аспектлар бар инде, өйрәнергә була был калаларда. Рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, Өфө фән һәм технологиялар университеты доценты, тарих фәндәре кандидаты Илфат Самсидинов һөйләштек. Игътибарығыҙға ҙур рәхмәт.